Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale's-salah. Hayye ale's-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Allahu Ekber. Assalamu alaikum. Гаилә учагы тапшыруының иҗат төркеме бүген шәһәр яны бистәләренең берсендә мөһим чараның шаһиде. Айнур һәм Алинә Сөләймановлар гаиләсендә өй туе бүген. Алар безне кунакка чакырдылар. Халкыбызның милли гореф-гадәтләренең иң матурларының берсе булган шушы йола аларның гаилә тарихына бер мизгел булып уелачак. Һәм шушы шатлыкны без бүлешүебез белән бик сөенәбез. Инде күчтәнәшкә дигән ипиебез бүген аеруча кадерле, чөнки яңа йортка, яңа нигезгә килгәндә һәр вакыт икмәкле киләләр. Сезнең йортыгызда икмәкле булсын дип, менә иң өлкән кешебез Фәүзия апабызга тапшырыйм әле шушы икмәкне. Рәхмәт яусын инде. Алланың рәхмәте яусын. Сәламәтлегең бирсен. Тигез гомер итәргә язсын. Амин, амин, шулай булсын. Рәхмәт. Азан тавышы белән башладык. Бу инде яңа нигезгә бәрәкәт алып килсен өчен эшенә торган шундый күркәм гадәт. Айнур бик каушап башладым әле мин бу тапшыруны, чөнки гадәттә без табын янына тапшыру азагына гына җыелып бетә идек, ә монда инде менә шундый табын белән беренче күршедән каршы алдыгыз. Юлда килгәндә шәһәр егете ни өчен үз йорты белән төпләнергә булды икән дигән сорау күңелне кытыклап торды. Инде шулай йортка тартты. Без шәһәрдә үстек. Шәһәр җегете булсак та, шәһәр без барыбыз да шәһәрдән булсак та, бу көндә күңел барыбер авылга тарта. Без авылда үстек, авылда эшләдек. Кычкырыбрак әйт, минем колагым ишетмәй. Авылда үстем әйтәм, авылда үстем дәвәнәй. Шәһәрдә булсам да авылда үстем. Байтак җиләкләргә ертеп барадырым, урманнарга. Пешеткән каклы диде. Менің хәді итіклер киіртіп барам да қойтканда жаланaya қойтапсың итікні көтеріп. Менә шулай итекләр белән дә, киз итекләр белән дә үстек. Аллага шөкер, бүген көндә дә кайтабыз. Авылның нәрсә икәнен беләбез. Инде авылдан курыкмыйбыз. Монда иреклеккә дип әйтик, бераз тынычракка күңел тарта башлады да, менә шулай күчтек һәм Аллага шөкер, бүген көндә күчүебезгә бик сөенәбез, чөнки бүгін көндә шулай көчеп, туганнарны тагын да күбрәк җыя алабыз. Элек күбрәк теге квартираларда кысан булса да җыйладыр, барыбер бит инде иркенлек тели күңел.
Шуңа күрә менә шулай хәзер бераз иреклектә инде. Иреклек белән җыелып Әйе. була. Җирәк түгел барыбер Кунакка гына түгел, шушы ихатаны тәртипкә китерү өчен бит әле аңа бик күп көч тә кирәк, вакыт та кирәк, кул көче дә кирәк. Андый вакытта да булышырга киләләрдер. Әйе, Аллага шөкер, туганнарыбыз белән менә нәрсә сорап кына торалар, нәрсә кирәк, Айнур сора, әйт, булышып, ярдәм итеп торалар һәр вакытта. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Без инде табын тирәли башласак та тапшыруыбызны, әле шушы җирлекне дә карап алырбыз, берникадәр сәяхәт кылырбыз, һәрберегез белән аралашырга да өлгеребез дип өметләнәм. Һәм инде берникадәр вакыттан соң шушы түгәрәк табын тирәсендә кабаттан әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Өй салуның ние бар, мүклисе дә шутлыйсы. Шәһәр җирлегендә йорт булдыру ир егетнең бала чагыннан ук күңеленә салган нияте. Һәр яхшы эш нияттән башлана. Айнур да гаилә кыргач башта әнисе белән яшәгән, соңрак үз фатирларын булдырганнар. Шулай акрын гына хыялларына атлаганнар. Хуҗа зур горурлык белән сатып алганчы ук йөрәкләренә ятышлы булган йортка экскурсия ясады. Эшки ягындагы төзәтү, матурлау эшләрен гаилә бергәләп башкарган. Алина дизайнер, мин чынга ашыручы. Бүлмәләргә әле ишекләрен дә куймаган ди үзе. Хәер, күңеле иркен кешегә ишекләр кирәк тә түгелдер. Бу йортка әле без күчтек кенә бит әле. Әле күчкәнгә ярты елда юк, менә кыш аенда күчкән идек. Январь урталарында микән, бу баскычларда юк, монда бөтенләй бер нәрсә юк, бу буш иде монда. Менә без килгәндә монда кып-коры, монда тимер баскычлар иде. Без инде башта такталар куеп, монда былайгына яшәдек, монда баскычсыз гына дип әйтик. Ләкин үзең төзегәндә аның эштән беләсең, ничек эшләнәләсен, мин гомумән аңламыйм, баскычның ничек, каян, ничек төзеләсен эшләнгәнен. Бүгенге көндә инде үз йортың белән торгач, беләсең, ничек, кайда, нәрсә ничек төзеләсен, ничек җайлыйсың, беләсең. Теге шәһәр квартирында ул икенче, монда барыбер үз йортың белән икенче. Баскычның бит әле аның үзенә бер фәлсәфәсе бар, Айнур. Менә тормыш баскычларындан да теге менә генә аңлыйсың авырлыгын, җиңеллеген. Әйе, менә син дә төшәсең дә инде дигәндәй, менә төшкән чакта менә күңелне югарылыкта ничек тотып калырга икән? Бирешмәскә кирәк. Менә монда Алинаның дизайн дисә, монда инде бер нәрсә, менә иртә ничек тордык, менә шулай монда хәзер. Монда менә күреп торасыз, монда теге. Әйе, сез без монда белмәдек сезнең монда керәсен. Монда сез керәсен белгән булсам, мин Алинага әйткән булырмын, алар монда керәләр дип. Ләкин менә монда иркен инде ансыз да юк, Аллага шөкер, ләкин бераз менә теге игътибар итмәгез. Аларны төшермәсәгез дә була, я. Но дизайнны күрсәтәсе килә, бу Алина үзенең башындагы идеясе дип әйтик. Хыялы. Ишектә юк монда. Ишек булмагач, үзе бер рәхәт, әйе. Үзе бер рәхәт. Йөрибез дигәндә монда. Бу Сәгыйтьнең туган көненә бүләкләр бирделәр дә, алып куйдык. Менә шундый шведский стенка. Бу шведский стенканы инде аңа дип алсак та, үзем дә шөгыльләнәм. Әйбәтләп мин аны ныгытып куйдым, беркетеп. Ул миңа карап, шулай ук нәрсәдер эшли, әти теге турник дип әйе. Була, монда зур кешеләр кергән бар, монда иркенләп, рәхәтләнеп, нәрсә сөйләшә, иртә белән торып, нәрсә итеп бер тартылып, Аллага шөкер тордым әле, исән сау, көчем бар дип нәрсә шөгыльләнәсең дә, ягына китәсең эшкә, эштән кайтып, әйбәтләп ашап, баланы тәрбияләп, нәрсә үтә тормыш. Без инде монда гына түгел, теге идәнендә кулланабыз. Һәр нәрсәнең җаен табу, үҗәтлек аша яңа үрләргә омтылу Айнурның калебенә әтиле балачагыннан уелган. 14 яшьлек яшүсмер чорына кадәр әтием салган сабаклар вафатыннан соң үз балаларыма тапшырырга дип сакланды. Шөкер, улым һәр эшне күреп, яратып үссен дип тырышам. Спортка җәлеп итү, туган телебездә рәхәтләнеп сөйләшергә, фикерләргә өйрәтү, шулай җай гына бара ди үзе. Моны Алина белмәде инде булай, сезнең кирәк монда йөрәсен ул. Ул белми калды. Телевизордан гына белер инде ул. Мин әйтә тормамын. Ул мин ачылганчак, син бит әйттең монда белмәячәкләр дип. Менә монда гармон. Бу минем беренче гармон. Әйтәгез, искә төшереп карыйгыз. Йокы бүлмәсендә дә уйныйсың әллә?
Шунда уйнар кирәк тә инде, ек алдыннан. Ай, Алинаны бейтәсең инде димәк. Алинаны бийтәбез дә, җырлатабыз да, гармунсыз һәм гармун белән дә. Үзеңнең биегән чакларың күп буламы соң, хатын киене? Бийсең инде, бераз ансы да булмый. Инде өйләнгәч бит инде ул үзең генә түгел, икәү яшәргә кирәк. Теге мин генә дип яшәү шулай дөрес түгел. Аяны бергә карасың. Аяны бергә карарга кирәк, уртак фикергә килергә кирәк. Руся, может, Татарча сөйләшәбез инде. Руся даже бер слово ярамый. Ну, кыстырмаска тырыш инде. Алинә Түбән Кама кызы. Айнур белән танышканчы татарча бөтенләй сөйләшмәгән. Хәзер исә ире аңа ана теле укытучысы да. Аңлаган чаклары да бөтенләй чамалап бетермәгән вакытлары да җитәрлек. Тормыш сабакларын исә бер-берсенә карап үзләштерәләр. Әйдә сөйлә Алинә, нинди ул Айнур? Айнур ул бик дөрес кеше. Ул бик правила ярата. Татар теле. Кагыйдәләр. Әйе, татар теле миңа өйрәнә. Руся ярамый әйтергә бездә иде. Ачуланамысың син, өйрәнмәсәң, белмәсәң нәрсәнедер? Әйе, ачулана. Ул вообще такой строгий кеше. Плюслары күбрәкме, минусларымы? Плюслар күбрәк. Ул әйбәт әти. Ул бик хозяйственный кеше. Үпкәләшәсезме соң? Ой, вообще, хәзер бала булсын, у каждого свое видение. Ничек баланы үстерергә. Айнур бик каты үстерә. Ул прям Тәртипкә өйрәтә. тәртипкә ярата. Ну, это әйбәт, конечно, но минем йөрәкне иннегә авырта шундый. И мин жәлим Сәгитне. Айнур мине Ачулана. ачулана да. Кем кемгә юл куя? Без вообще икәү кызу кеше, но вот у нас бір плюс бар Айнур белән. Хоть как бы мы не ругались, мы потом утром проснемся, и все как будто ничего не было. Айнур балалар бүлмәсеннән бик матур манзара ачыла икән. Менә шушы манзараны күрерлек дәрәҗәдә күңелләр ачык булсын өчен адәм баласына нәрсә кирәк икән? Дөрестән монда иреклек, монда тынычлык дип әйтик, күңел тынычлыгы кайтып табасың өйгә. Әгәр дә күңел тынычлыгы өйдә булмаса, өйгә кайтасы килмидер. Менә шуңа күрә өйдә күңел тынычлыгы өйгә һәрбер үзендә кайтасы килсен. Дөрестән дә ул тәрәзә артындагы вазгыять гаиләдә тынычлык булмаса күренми инде ул. Менә шушы тынычлыкны ничек сакларга икән? Гаиләдәге тынычлыкны. Гаиләдәге тынычлыкны саклар өчен ике кешенең дә тырышып, бер-береңә юл куеп, менә мин элек аны бетермидерем, ул кешеләрнең әйткәннәрен юл куярга кирәк, дәшмичә калырга кирәк. Туй вакытларында яшь әйтелә торган сүз бу. Үсә төшкәч мин бу сүзләргә күбрәк төшендем, аңладым нәрсә икәнен. Дөрестән дә тормыш булгач барысы да була. Менә кайбер чагында дәшмичә калуың хәерлерәктер. Алинә дәшмидер ул? Әйтмәсәм дәшми дип, дәшә төрле чаклар була инде. Ул да дәшә, мин дә дәшәм, ул да бик кызу. Карап торган тыныч кына булса да, үзенең фикере бик көчле. Улыгыз кемгә ошагансың күбрәк? Ул без төрле яктан әнисенә дә ошаган, миңа да ошаган, үземне дә күрәм. Әнисенә дә ошап китә. Теге оңай як булганда әйтүче бәрәң әйтәм, миңа ошаган дип. Инде бай тәрбияләргә тырышабыз инде. Ул да үзенекен, мин дә үзенекен бирергә тырышам. Туганнар арасында менә бер-береңне гафу итү, ничектер юл кую, Әгәр дә туганнар белән ниндидер конфликт булса, мәсәлән, минем өчен бу бик авыр бирелә минем өчен. Әгәр дә мин кемдер рәнҗетәм икән, минем күңелем, кәефем төшә башлый. Мин уйлый башлыйм, мин уйлап йөрим, минем уйларым менә шул кеше турында нәрсә уйлый икән ул, ничә икән ул дип уйлый башлыйм. Болай туганнар белән без Аллага шөкер теге
ызгышмыйбыз, бөтенесенә дус тату тотырга тырышабыз. Әйбет, нәсел җебен дип әйттек, туганлык җепләрен мин бүгенге көндә сакларга тырышам. Бу минем тормышның бер кагыйдәсе дип әйтсәк тә дөрес булыр. Гомер үренә менгәндә кагыйдәләр булдыруны, кай вакыт мәшәкатьләргә дә бераз шаярту катыш карарга кирәклеге Айнурга әнә шул туганлык җепләре аша күчкәндер. Әтисе ягыннан дәвәнисе исән-сау. Ул сердәш тә, киңәшче дә, аннан күпкә ирәнә егет. Фәүзия апаны күрешүгә үгетләп махсус алып килгәннәр. Ул күпне күргән, вакыт кадерендә белә. Не китмисең. Китикме инде, кайтыкмы? Бик күп булдыгыз içinde. Зак булдыгыз. Ярар инде, синең белән күрешәсе килде бит. Балаларны менә шулай оныклар да санлап торырлык итеп, ничек үстерергә, ничек тәрбияләргә икән? Айнур бигрәк тә инде минем өчен үлә инде. Мин дә аның өчен ям. Балар монда малайлар калганнар әйтәйин, син гел Айнурны гына жаклап торасың инде. Торам шул мәйтәм, мин аны Айдар улым кебек күрәм. Шуңа күрә әйт, әнием малайларга. Анарга әйберне дә күбрәк җибәрәм. Күбрәк бирәм. Менә кыз малайга килмәдем. Анарга 20 җомыркап килдем. Нинди киңәш бирер идегез безгә? Менә шулай бөтен кешене ярата торган кеше булып калу өчен улгайган көндә. Менә шул барында күрмәскә кирәк инде. Тынычлыкта яшәргә кирәк. Тыныч булдыңмы, үзеңгә дә рәхәт, семьяңа да рәхәт инде. Тавыш булдымы, бер кайтып та кирәсе килми аны алда. Тынычлыкта бергә бернең хәлен белеп, акылын белеп, бергә яшәргә кирәк инде. Айнурның сәләте кайсыгыздан бирелгән икән? İki yaklapta. Etisi evet ne tedri. Yani döveniler de bitinde. Сөйләшергә. Былай без нидән җырлар буенча, музыка буенча безнең бар инде. Әти бит безнең. Әти бит безнең гармонда уйный иде. Шундай матур итеп җырлый иде, менә исемле әтиебез. Бик шундай җырлап менә җибәрер, ошлар җыялар безнең. Мөслим якларында менә кунакка кайтыш булгач инде ош җыю бар иде. Шунда җыелабыз. Әти уйнап җибәрә, үзе җырлап җибәрә. Әйдәгез кушылыгыз ди. Безнең әни җырмың яратты. Ул безнең клубта, авылларда клуб дип атала иделек. Шуның директоры булды. Менә безне мәҗбүри сәхнәгә бастырды инде. Мәҗбүри җырлатырга өйрәтте. Үзе җырламаса да биергә өйрәтте. Үзе менә иде биергә өйрәтә. Шаккат менә карыйм үзе биюче түгел. Без шуны сәхнәдә чыгып биеп үстек без. Биеп үстек, җырлап үстек менә сеңлем белән. Matruşkalar, gitken matruşkalar, yırraklardan önkem җибәргән. Әниләре сәхнә кешесе булмаса да, уллары иҗат юлына тартылган. Айнур Казан музыка көллиятен тәмамлаган, хәрби хезмәттә дә булган. Ватан алдындагы бурычны үтәп кайткач, нәкъ менә шушы дәвәнисе әйтмешли, думбра кагу эше үзенеке икәнлеген аңлаган. Хәтта үз йортларында да сәхнәсе, бөтен шартлары көйләнгән эстрада пышмагы булдыру нияте бар. Бу сәхнәдә инде ала берсә безнең миңенә түгел, туганнарыбыз, иң мөһиме кичкенәләр чыгыш ясар дип өметләнәбез. Пародиягә килгәндә нидән эшләсәк инде? Яраткан җырчыларыбызның берсе Риза Пашарафиевна эшләп була. Бер тоттарып карадым, иркәләдем, назладым, күзе нурларын алып килдем миңа сөю назлары. Менә. Канатлары сәхнәгә омтылса да, тамырлары җиргә береккән шәһәр егете. Авыл, җир белән бәйле эшләрнең күбесен белә. Кирәксә, шалгы тотып пешән чаба, ат җигеп бакча сукалый. Һәм шул шөгыльләрдән тәм таба. Хәтта йортының тоташ кыймасыннан ишек ясап, иркен кырга чыгу юлын булдырган. Кырлар, табигать, җир үзе сихәтле.
менә шунда чыгып, үземә бер ләззәт алырга тырышам, энергия алырга тырышам. Һавасы менә нитеп тора, җилләтеп тора. Негатив уйларны шунда төшереп калдырам кырларда. Яши торган җир итеп төпләнергә бик матур урынны сайлагансың икән, Айнур. Күңел тапты. Шәһәрдән дә ерак түгел. Менә монда карап кирдек. Болыннары да шактый иркен күренә әлегә. Иркенлек ярату да гаиләдән килә Сөләймановларда. Әтиләре дә шундый юмор хисле, кунакчыл, туган җанлы кеше булган. Әти миңа нинди булырга тиеш? Кеше алдында син нинди булырга тиеш? Гаиләдә урының нинди булырга тиеш? Барысында миңа бирде ул. Мин кичкенә чакта аңлап бетермәгән идем. Үсә төшкәч, мин аның тәрбиясен аңлый башладым. Мин хәзер күңел тутырам. Шулай әтине искә алып, теге яшьләр чыгара әйтәм бит, мин болай җылап тутырга тиеш түгел дип, ләкин менә әтиемне искә алган саен, мин шулай кайбер чагында, юлда барганда күңелләрем тулып китә. Әти иртә киткәч, ул әлбәттә сиңа ир егетләр ягыннан иң юлны күрсәтүче дә, киңәшче дә абыең булгандыр. Абый әнә мөнәсәбәте ничегрәк булды үскән вакытта һәм хәзер? Дөрестән дә әти урында калды дисәң дә була инде абыйның. Без Аллага шөкер хәзер бергә эшлибез, бергә әле спорт белән дә заниматься итәбез, гел бергә. Балалар кичкенә булып калса да, туганнар да бик ярдәм итте. Апам бар, жизней, апаның ире. Монда кайын сеңлемнең ире бөтенесе булыштылар инде. Чынлап та менә әти ягы да Аллага шөкер безнең якта ачык күңелле як бит инде. Монда мөмкин түгел шушындый балаларның булмавы. Бу Азат белән Айнур инде бүгенге көндә безне куандырып, менә безнең Айрат абыйлар минем кырда утыра. Аларның менә шу бер-берсе белән сугышмасын өчен уларны җыйнап, безнең үзебездә дә малай бар, спортзалга алып бара торган иде. Менә шунда рәхәтләнеп бөтен әйберләрне чыгарып, йорт-шар кем булып кайталар иде алар. Хәзер дә шулай бергә җыйнаулашып чыгасызмы соң? Шана шуларга Чыгабызмы түгел, чыгарга кирәк, бакчаларга чыгабыз. Бакчага җыйнаулашып, Менә мин дә шулай. яз җитү белән, көз үтү белән менә бер-беребезне шулай теге көчдәп биреп, шулай эшләгәндә аның рәхәте дә була, җиңеллеге дә җиңеллек белән чыктыр бара шулай. Айнур белән Алинәнең танышып кавышулары да шулай туганнар арасында бергәләп хәл ителә. Глүзә апалары егетнең күзе төшкән кызны күмәк эшкә, абой ябыштырырга чакыра. Айнур ишекне ачып керүгә сөйгәнен күреп сүзсез кала. Алинә исә нәрсә булганын да аңламый. Эштән кача ахрысы дип уйлый. Айнурның юмор хисле икәнен беләбез инде. Менә шушы үтәлешкә хис сезнең һәрберегезгә хас икәненә мин аралаша инандым. Инде гаилә учагы сезнең өчен нәрсә дигән сорауга да шулай юмор күзлегеннән җавап бирерсез бәлки. Матур тормыш яшәргә кирәктер инде гаиләчәргә. Бер кеше белән кырылышмаска, дуслашып, гел татуда яшәргә кирәк. Балалар белән дә кайтып килеп җырып хәлләрен белеп торалар инде. Шулайдыр инде, тагын нәрсә әйтә белмим бүтән нәрсәләрне. Бүгенге көндә Аллага шөкер бу учак яна. Без аны бергәләшеп яндырабыз һәм инде бер кайчан да сүндермичә менә шу учакны бергәләшеп Аллага көндә яндырып торга язсын. Һәр кемгә үз йорты кадерле. Һәм ул йортта һәр гаиләнең үз көе, үз җыры. Бүген без Сөләймановлар гаиләсендәге, аларның йортындагы җырның аерым бер ноталарына тукталып алдык. Сабыйлар да кушылды бу җырга, өлкәннәр дә кушылды. Менә шушы көй, шушы җыр һәр гаиләнең үзенеке булуы белән кадерледер дә. Бүген бу сагадан килеп керүгә Фәүзия апа җырламыйсың, әйдә сине җырлатыйк әле диде. Әмма бу йортта безнең җырлар урынсызрак булыр иде. Менә шушы үзегезнең гаилә җыры үзлексез булсын иде, Айнур. Шушы күркәм бәйрәмегезгә, шушы йортта җырланган беренче җырларыгызга, иң әүвәл әйтелгән азан тавышына безне чакырган өчен сезгә олы рәхмәтләребезне җиткерәбез. Бик үзенчәлекле чыгарылыш булыр бу дип ниятләп торабыз инде, Аллаһы билсә. Ничек бар шулай яшибез инде безнең. Бик зур рәхмәт сезгә. Һәр гаиләнең йортларында яңгырашак илаһи азан тавышлары, җырлары
көйләре дәвамлы булсын. Киләсе гаилә uşaqlarında да. Алар нинди булар? Анысын инде вакыт күрсәтер. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде гармон алып җырласак та була. Казаннарга барам әле, казан суы тәмлеге. Bir kulunu minde birem ayrılmazsa mengege. Исәнлектә күршегә булсын. Şabatlarda yorsa